26 апрель бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көнендә без кызларыбыз белән май канат эшләү буенча бәйге үткәрергә булдык. Чарабыз тагын да мәртәбәлерәк булуын теләп, татар тарихына багышланган иң зурлардан, иң эчтәлеклеләрдән булган Казанның 1000 еллыгы музеена юнәлдек. Табышмак әйтәм, таба төш, таба алмасаң утка төш, кайнанаң биргән яулыкны сары майга мана төш. Татар халкы иҗат иткән әлеге табышмакка бүген бик сирәк кеше җавап бирә алыр. Сәбәбе, май канаты һәм май канаты эшләү артык авыр һөнәрләрдән булмаса да, кызганыч бүген югалып бара. Бу бәйгегә кадәр берничә атна алдан кызларыбызга, аларның әниләренә һәм тәрбиячеләренә өйрәтү дәресләре үткәргән идек. Өйгә эш итеп, каз канатлары табу, балаларга май канатын эшләү күнекмәләрен үстерү йөкләнгән иде. Бәйге башланып киткәч, кемдер бу эшне җырлый-җырлый тиз генә үтәп чыкса, шул ук вакытта авырлык белән эшләүчеләр дә булды. Бу бәйгедә катнашучыларның өйгә бирелгән эшне ничек үтәвен күз алларга мөмкинлек бирде. Ләкин ничек кенә булмасын, бәйгенең ахырында кызчыкларыбызның һәрберсе безне үзләренең май канатлары белән сөендерде.